тамашачылар, кунакханабызга рәхим итегез. Студиябездә кунакта Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисткасы Айсылу Мөсәлләмова. Айсылу, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле иртә. Исәнмесез. Айсылу, белүебезчә, театр шушы арада күренекле шагыйрь Мөдәррис Әгъләмовның иҗаты буенча Әгъләм спектакленең премьерасын әзерли. Иҗат процессы ничегрәк бара, артистлар ничек әзерләнә? Менә шул хакта сөйләгез әле. 30 июнь көнне кичке сәгать 7:30-да Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында күренекле шагыйребез, Татарстанның халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмовның биографиясенә һәм иҗатына багышланган Әгъләм дип исемләнгән шигъри музыкаль спектакльнең премьерасы булачак. Әлеге спектакльне сәхнәгә Туфан Имамутдинов сәхнәләштерә. Рәссамы Лилия Имамутдинова, хореограф Марсель Нуриев һәм инде ут кую буенча рәссам, алтын битлек Россия милли премиясе лауреаты Илшат Саяхов. Яшь чикләве 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен инде. Әлеге премьерада безнең иң талантлы яшь артистларыбыз катнаша. Алар инде Зөлфәт Закиров, Артем Пескунов, Резидә Сәләхова, Эдуард Никитин, Айдар Фәтхрахманов, Альбина Гашигуллина. Әлеге премьерада без инде Мөдәррис Әгъләмовның хыяллары, авырулары, авыртулары, мәхәббәт, зирәклек аша сәяхәт итәчәкбез. Ягъни аның хисләрен күрсәтәчәкбез, әйе, аның хисләрен күрсәтәчәкбез. Һәм инде бу музыкаль шигъри спектакль булачак. Бу инде җырлар белән үрелеп барачак. Һәм инде без музыкаль бизәлеш итеп инде күренекле совет җырчысы, РСФСРның Татарстанның халык артисткасы Зөләйха Хисмәтуллинның җырларын да шушы премьерабызга алдык. Һәм инде сез аны менә премьерда ишетәчәксез. 12 плюс булгач, димәк, гаилә белән килергә була. Балалар белән. Әлбәттә. Балаларга кызыклы була микән соң? Кызык булыр дип өмет итәбез. Менә үзегезгә Мөдәррис Әгъләмнең нинди шигъре туры килә сезгә? Без инде әлеге спектакльгә утыргач, бик күп аның иҗатташ дуслары белән очрашулар эшләдек. Аның шигырьләрен укыдык, аның холык-фигылен өйрәндек. Аның без укымаган, без белмәгән шигырьләрен укып чыгып инде һәм үзебезгә ошаганнарын сайларга тырыштык. Һәм инде менә минем күңелемне иң тетрәндергән шигыре ул "Китә алмыйм" дип атала. Бу шигырьне сез премьерада ишетәчәксез. Сорамакчы идем. Премьерада гына була. Димәк, Айсылу, аңлавыбызча, монда төп геройлар да юк. Икенче пландагы рольләр дә юк. Төп геройны уйнамыйбыз, без аның хис-тойгыларын, хис-кичерешләрен күрсәтәчәкбез. Бу сезнең өчен шулай яңа формат димәк. Артистлар өчен. Алай дисәк тә була, әйе. Үзегезгә ничегрәк соң менә бу гомумән әзерлек процессы? Ул бит шактый авырдыр. Мәсәлән, сез аның нинди хисләрен чагылдырасыз? Мин аның мәхәббәт хисләрен чагылдырам, аның хыялларын чагылдырачакмын әлеге спектакльдә. Тамашачы ничек кабул итәр икән, ничек уйлыйсыз? Без премьера чыккач беләчәкбез инде. Безгә ошый, без бик дулкынланып көтәбез премьера көнен. Димәк, сезон шушы премьера белән ябылачак. Әлбәттә, әйе, менә безнең инде сезоныбызны ябуга санаулы гына көннәр калып килә инде. Без традиция буенча сезонны яңа премьера спектакль белән ябабыз инде. Һәм быел без аны Әгъләм шигъри музыкаль спектакль белән ябачакбыз. Әле гади генә спектакль түгел, үзенчәлекле спектакль, шуңа күрә җәмәгать барыгызны да Кәрим Тинчурин театрына чакырып калабыз. Айсылу, бик зур рәхмәт, уңышлар сезгә. Премьера шулай ук уңышлы булыр дип өметләнәбез, ышанабыз һәм киләсе очрашуларга кадәр без сау булашабыз. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт.